Соравым бар. Беренче, значит, без сез, когда на должность вступили, без «Известия Татарстанда язган статья мин «Мин Шахразеев булсам» диеп 40 пункт укымадыгызмы аны? Укыдым. Укыдым, ярар. Икенче вопрос минем, значит, берәмезнең шундый вопрос, ну, мин представляю монда штаб татар Москвы, без 20 ел инде, без Россиядә иң зур организация по численности, да, и менә бүген безнең, бүгенге көндә безнең 2000 яшьләр бар. Безнең общину создал еще Фикрат Ахметзянов, безнең 20 ел, но без официально не оформлены. Менә и Таврис, и сез дә монда как раз. Вы не могли бы менә, допустим, безнең эшкә карап, безнең количествоны карап, безне тоже квота рассматривать этот вопрос үзегездә, да, на мероприятии, например, вот молодежный, значит, и сезнең на съезд рассматривать нас, этот, квоту нам выделять. Мин бу сорауга җавап бирәләм. Менә хактан да әйтәсем килә. Иң беренче Бөтендөнья конгрессының исполкомының эшләрен караганда, структура вакытында мин иң беренче адым ясаган ул Тәбрискә рәиснең урынбасары статусын бирү һәм ул бүген бөтен яшьләр белән эшли, аның дәрәҗәсе, аның мөмкиннәре күп. Шуңа күрә Тәбрис эшләп тора кирәк. Әгәр дә юридик яктан юк икән сораулар, аны регистрировать итәргә кирәк. Хотя безгә, әгәр дә эшли торган кеше булса, юридик як ул кадәр кирәк тә булмаска мөмкин, чөнки без аны сезгә дә бирә алабыз, автономия аша бирәбез. Монда иң мөһиме контакт. Корал штаб татар Москвы провели больше 100 мероприятий, у нас вовлечено больше 10 тысяч людей, все это прекрасно знают, вот наша деятельность по сохранению языка, значит. Менә бүген сез монда әйттегез, шул мәктәп төзелә, да, менә ул методика ул мәктәпнең, да, менә без бик зур надежду возлагаем на методику вот этой школы. Этой методикой пользуется штаб татар уже 20 лет. Все-таки мы никуда не денемся, хотя это уши режет и нас за это ругают. Все-таки мы придем к программированию, я не говорю гипноз, да, но программирование, тренинг, внушение, перезагрузка в самом молодом возрасте. Да? Вот без этого вот мы считаем, что татарский язык сохранить, привить любовь, гордость, понимание и нужность, да, без программирования невозможно. Поэтому бик хотелось бы, что у меня мәктәп төзегәндә тоже наше мнение, у нас это все записано, вот эта методика. И шул методиканы, безнең кулланган методиканы 20 ел, и шул методика, которая себя в жизни проявила, шуны, значит, тоже менә шул мәктәп төзегәндә сез тоже шуны кулланасыгыз, чтобы рассмотрели, было очень хорошо. Спасибо. Безнең бөтен районнарда, шәһәрләрдә студия булачак һәм бөтен булган андагы күрсәтүләр балалар исеменнән, балалар өчен булачак. Балалар операторлар, балалар корреспондент, безнең зурлар алып барачак аны, ярдәм итәчәкләр. Һәм анда мультфильм да булачак, бар сөйләүләр дә, укулар да, шул уеннар да, бөтен нәрсә булачак һәм 24 сәгать. Без аны чыгармыйбыз, чыгарабыз инде иң беренче телевизорга һәм телевизордан чыгарабыз инде смартфоннарга, компьютерларга, интернетларга бер үк передача булачак телевизорда. И син аны сразу через социальные сети, через онлайн режим можешь посмотреть в Ютубе, можешь посмотреть в Телеграме, Твиттере, Фейсбуке, бөтен нәрсә балалар өчен. Шуңа күрә ул зур глобаль программа, күп кенә финанслар төзи, сорый торган. Но шул ук вакытында әйтәм, әгәр дә без үзебез бүген үзебезнең иң беренче балаларыбыз белән шөгыльләнмәсәк, балалар иң беренче белмичә калсалар, безнең белән файдалану уже теге файдасы юк. Аның бар файдасы, ул кадәр юк. Безгә балалар, сез дөрес әйтәсез, шушы балалар буенча шушы национальный университет ясаганда, менә без кичә, у нас есть президентская программа 20 кандидатов. И происходит отбор среди молодежи в кадровый резерв президента. 20 кандидатов. И мы их потом вице-премьера ведем в течение года. И вот вчера была защита всех проектов. Каждый молодой человек, когда он защищает проект, он только все это показывает через телефон, через компьютер. Каких-то проектов глобальных о том, что даже мясокомбинат төзиләрме, молочный комбинат төзиләрме, бөтен управление, бөтен дальнейшая продажа, бөтен нәрсә приобретение как компонента опять идет только через интернет. Шуңа күрә ансыз бүгенге көндә булмый.